Транспорт безнең тормышыбызны уңайлырак итә. Машина, автобус, троллейбус, трамвай, поезд, метро, очкыч, кимәгә утырып без төрле җирләргә барабыз. Транспортка утырган кеше пассажир, ә пассажирларны йөртүче машиналар пассажир транспорты дип атала. Йөк машинасы безгә авыр йөкләрне бер урыннан икенче урынга ташырга булыша. Ул йөк транспорты дип атала. Күтәрү краны һәм экскаватор бийек биналар төзегәндә кулланыла. Без аларны төзелеш транспорты дип атыйбыз. Ашыгыч ярдәм машинасы кешеләргә тиз арада медицина ярдәме күрсәтә. Янгын чыкса, янгын сөндерү машинасы ярдәмгә килә. Полиция машинасы исә безне явызлардан яклый. Ил җирләребезнең тынычлыгын саклый. Алар барысы да махсус транспорт. Пассажир транспортын тап. Афәрин, дөрес, автобус пассажир транспорты. Йөк транспортын тап. Нәкъ шулай, ул йөк машинасы. Төзелеш транспортын тап. Бик дөрес, экскаватор төзелеш транспорты. Махсус транспортны тап. Дөрес, афәрин. Ашыгыч ярдәм машинасы махсус транспорт. Видео сиңа ошадымы? Лайк куй һәм безнең каналга языл.